Dostlar, barıгызга да сәлам. Сәгать 6:30 минут. Демәк, эфирда Сәләт Лайф. Сәләт Лайф без сәләтне күрсәтәбез. Дуслар, бүген 1 август һәм Биләр форумының соңгы сменасының соңгы көне. Әйе, бераз монсу, ләкин без әле Сәләттә, Сәләт Лайф студиясында, шуңа күрә без бәхетле һәм 22-нче чыгарылышны башлыйбыз. И как обычно в начале мы хотим сказать слова благодарности всем нашим партнерам и всем, кто нас поддерживает. В этом году деятельность нашей студии поддерживается Федеральным агентством по делам молодежи Росмолодежь и ресурсным молодежным центром. Бик зур рәхмәт. Һәм инде дуслар, әйдәгез бераз яңалыклар белән танышып китик. Biz sizin için bir foto suret hazırladık. Hazır siz onlarını ekranlarda göreceksiniz. Demek, biznin Leaders Bilar forumunda uzdı kepkalar prezentasyası kurganıgışı hatta bik muhterem konaklar da kildi. Hem indi kilesi fotodan biz göre alabız. Bizning konaklarımızga bu kepkalar ışağan, hem aralarını alganlar. Timur abiga ışamadı deyip oylamağız, o özünün kepkasını idegine unutkan. Hem indi alga da barabız, biz bu smenana erdişe bilen birge ütkərəbiz. Şuna göre bizning kirişte Менә сул яктагы кыз татар теле белү дәрәҗәсен тикшерә, рус теле белү дәрәҗәсен тикшерә. Һәм инде сул як 10 яктагы Сәләт кызы татар теле белү дәрәҗәсен ага барабыз, дуслар. Монда безнең каһарманнар, супергеройлар бик күп. Һәм шулай ук Spider Woman килде безнең Leaders Биләр форумына. Ага да барабыз, менә бу абый белән апа никтер безнең бик кыйбатлы техниканы ватырга җыена бу фотографиядә. Һәм инде шулай күргәнегезчә түбәтәйдә яңалыклар бар. Яңа пломбир, аның исеме эко-пломбир. Күргәнегезчә ул агачтан ясалган. Һәм инде ит сатырга ярамый бит. Һәм соңгы фотографиядә без күрәбез, дуслар, Сәләт ул мөмкинлекләр мөхите һәм гармония мөхите. Монда теләсә нинди җирдә, теләсә нинди вакытта медитацияны башларга мөмкин. Менә бу егеттән үрнәк алыгыз. Demek dostlar, яңалыклар белән танышып киттек. Һәм инде без күчәбез киләсе рубрикага, киләсе сәхифә, ул да булса Сәләтле кунак. Бүген бездә кунакта Сәләт галәм аланының өлкән әйдәманы Диләр апа Исмагилова. Карыйбыз. Сәлам, Диләр апа, ничек хәлләр? Яхшы, шәп, бик әйбәт. Biz бик шат сине күрергә Сәләт Лайф студиясында. Һәм инде дуслар, бу елны яңа аланыбыз күп алар дөресен әйткәндә 3 яңа алан бар. Һәм инде аларның берсе Сәләт галәм аланы. Безгә сөйләп кит әле, Диләр апа, нинди ул Сәләт галәм аланы, аның юнәлеше нинди? Безнең юнәлешебез ул үз юлыңны табу. Үз юлыңны табу, димәк, бездә бар тагын 5 юнәлеш, ул да булса психология, спорт, иҗат, фән, шәхси бренд. Кайсы җирдә уза Сәләт галәм аланы? Сәләт галәме бик матур, бик яхшы урында уза, ул да булса Бабай утары базасында. Ул Татарстандамы? Юк, ул Башкириядә. Башкортстанда. Сезнең сәлкешләр алар Башкортстаннанмы, яисә Татарстаннанмы, яисә бөтен җирдәнме? Бөтен җирдән. Күпме сәлкеш бар Сәләт галәм аланында? Безнең 88 сәлкеш, бик матур сан. Яхшы, менә без монда инде очрашкан идек башка баш җитәкләр белән дә. Һәм мин аларга сорыйдым, нинди яңа кичке чаралар бар дип. Сездә бармы яңа кичке чаралар? Яңа форматлар бәлки. Безнең бик кызыклы кичке чара узды, ул да булса сәлкешләр ярышы. Әйдәманнар ярышы форматында, аннан соң безнең булды туй көннәре. Туй көннәре. Яхшы. Бик кызыклы чаралар узды, без атларда йөрдек. Һәм инде безнең мастер-класслардан өч пишмаклар пешерү мастер-классы үтте. Өч пишмаклар пешерү. Әйе. Пешердегез. Пешердек бик. Барлык 88 балада, 98 балада барысына да җиттеме? Барысы да әйдәманнарга да хәтта җитте. Шәп, мин дә чакырыгыз әле Сәләт галәм аланына. Һәм инде Диләр апа, әйдә тагын бераз нинди менә яңалыклар турында сөйләдек. Гомумән Сәләт галәм аланы ничек идеясы барлыкка килде? Ничек ул фикер килде сезгә? Бу аланны ачырга кирәк дигән. Безгә балалар язды. Балаларның таләп итте аны, бу аланны. Без үзебездә бик теләдек, шуның өчен галәм аланын ачып җибәрергә булдык. Ни өчен галәм? Чөнки галәм безгә юллар төзи. Галәм безгә юллар төзи. Яхшы, алайса без уен әзерләдек синең өчен. Хәзер без син белән бер уен әзерлибез. Һәм ул да галәм тематикасыннан біз таптык интернетта күп кенә балалар ясаган планеталар рәсемнәре. Һәм без бу планеталарга хәзер Диләр апа белән бергә исемнәр бирәчәкбез. Син әзерме? Әзер. Яхшы, димәк, дуслар, хәзер безнең экраннарда барлыкка киләчәк беренче планета рәсеме. Ул экраннарда Диләр апа ничек уйлыйсың, бу планетаның исеме нинди булырга мөмкин? Монда сары төсне күрәм мин. Сары зәңгәр. Бик яхшы карасак, төшне дә күреп булганда. Әйе, барысы да бар, барлык төсләр дә бар. Бу Сәләт төсләре, футболка төсләре. Әйе. Димәк, бу
Сәләтландия. Сәләтландия Әйе. планетасы. Сәләтландия планетасы. Яхшы, димәк, Сәләтландия планетасы булды бу. Алга таба барабыз. Киләсе планета. Бу Әйе. планета миңа таныш, мин таныйм. Күргәнем бар. Күргән бар? Күргән бар. Димәк, монда безнең төсләргә килсәк, монда бар безнең зәңгәр су һәм сары төс. Әйдәман һәм сәлкеш кебек. Әйдәман һәм сәлкеш. Бәлки Бу- төркем, Төркем, мәхәббәт. мәхәббәт. Шәп, яхшы, мәхәббәт. Хәзер без просто бөтен планеталарга да беседкалар исемнәре бирәбез. Әйе. Яхшы, димәк, мәхәббәт планетасы булды. Алга таба барабыз. Безнең киләсе планета экраннарда. Кызыл баш җитәкләр һәм сары ул сәлкешләр. Әйе. Димәк, бу Кара сызыклар ул нәрсә? кара сызыклар ул Соник җитмәгән балалар. Әйе. Начар кәеф дигән сүз. Ну, сәләттә начар кәеф була алмый, шуның Шуңа күрә өчен ул бу планета сәләт түгел. сәләт түгел. Димәк, бу сәләттә була алмый, но Бәлки күшәр. күшәр. Әйе, күшәр ул бер авыл Күршеләр, исеме. күршеләр. Яхшы, күршеләр планетасы. Күршеләр планетасы. Алга таба барабыз. Һәм инде безнең киләсе планета экраннарда. Кызык. Бу Кызык. бераз Юпитерга охшаган бугай. Юпитерга, әйе. Яисә Сатурнмы? Яхшы. Димәк, нинди исем бирәбез бу планетага? Диләр апа. Так, бу планета. Нинди төсләр без монда күрәбез? Миңа Монда калса барлык бу төсләр дә бу бар. бераз Сомбрерога охшаган кебек. Сомбреро, Әйе. бәлки шляпа берәр төрле. Шляпа берәр төрле. Бу Әйе. тулы исеме планетаның шляпа берәр төрле. Берәр төрле шляпа. Яхшы, берәр төрле шляпа планетасы булды бу. Тагын бар микән безнең планеталар? Һәм киләсе планета Бу коймак. кыймак. Коймак күрәм мин монда. Яхшы, кыймак бар. Син гомумән шундый кызыл кыймаклар яратасыңмы? Әйе. Акнакталым. Яхшы. Кыймак планетасы. Әйе. Димәк, Шулай кыймак планетасы булды. Һәм инде киләсе планета экраннарда. Монда күрәбез без кызыл, сары, Һәм зәңгәр, ул күк. әйе. Димәк, бу планета кызыл, сары, зәңгәр, Күк. күк. Яхшы. Кызыл, сары, зәңгәр, күк планетасы иде бу. Диләр апа, шәп, бик зур рәхмәт сиңа бу уен өчен. Һәм инде ахырдан безнең барлык сәркешләргә дә, барлык катнашучыларга да мөрәҗәгать итеп, менә бу камерага берничә җылы сүз әйтсәм, без сиңа бик рәхмәтле булырбыз. Сәләт галәм сәлкешләре. Без сезне бик каты яратабыз. Гомумән, Лидерс Биләр форум. Бик зур рәхмәт сезгә безне шулай яхшы каршы алганга. Без сезне бик яратабыз һәм үзебезнең сменабызда көтеп калабыз. Диләр апа, сиңа да бик зур рәхмәт. Һәм инде без барлык кунакларга да бирәбез төрле бүләкләр. Төрле дип һәрвакыт значок бирәбез инде без. Ләкин аларда язылган язулар төрле. Минем анда юк әле. Мондай юк әле. Алайса сиңа менә мондай значок бездән Сәләт Лайф студиясыннан. Бик зур рәхмәт безгә килгән өчен. Һәм бездә кунакта Сәләт Галәм алының өлкән әйдәманы Диләр апа Исмагилова иде. Һәм без алга таба барабыз, дуслар. Безнең киләсе рубрика Сәлкештән сәлам. Карыйбыз. Илхамга, Илнурга, Илдуска, Икрамжанга сәлем! Всем любителям вкусняшек большой салют. Бу волейбол арбитрына кайнар сәламнәр җибәрәм. Игътибар, барлык шын иратларга сәлам. Всем супергероям, а Спайдермену в особенности. Салям! Минем белән кибеткә йөргән кызларга зур сәлам. Илон Маска, сәләттән сәлам! 2013 елда булган сәлкешләргә һәм айдаманнарга кайнар сәлам! Сәлам! Дөньядагы барлык артистларга сәлам! Барлык җир-шарын визитран кешеләргә зур сәлам! Салям, лидер Биләр форум. Кызлар, игътибар, Дамил 67-нче палаткада. Эй! 1,23 Арнольд Шварценеггер абыйга сәлам! Сәләмәни, сәләмәти, сәләмдәвәти, дәвәни, сәләмә бием, бабаем, апалар, абыйлар, барыгызга сәлам! Бидва, Мяги һәм Эншпиль, сәлам!
Әфәрин, сәлкешләр шундый креатив сәламнар өчен һәм инде дуслар, әйдәгез бераз комментарийларында укып китик. Димәк, безгә Рафис Нуруллин сәлам дуслар, хәерле эфир сезгә дип язган. Сәлам Рафис, Әдип Әлмирдән сәламнар. Tahir красавчик, шәп алып барасың, көлке урыннарын нык куясың дип язган безгә серле комментатор. Бик зур рәхмәт сиңа. Шулай ук Әдип Әлмирдән 3 йолдыз һәм 6 өстәге йөрәк җибәрәбез дип язганнар һәм инде соңгы комментарий Сәләт Лайф студиясыннан Алмаз абый Самигуллинга барлык командадан кайнар сәламнар, без сине яратабыз, безне бер канат астына җыйган өчен дигән комментарий килеп җитте. Һәм инде дуслар, без алга таба барабыз. Безнең киләсе рубрика Сәләт Лайф студиясында бу сезонда соңгы тапкыр менә Гөлинә рубрикасы. Карыйбыз. Сәлам Тахир абый. Бүген сезнең өчен менә Гөлинәдән соңгы репортаж. Бүген без сәлкешләрнең, аларның айдаманнарының һәм директорларының хис кичерешләре белән сезнең белән дә уртаклашырга булдык. Әйдә киттек. Сәлкешләр беренчедән алар бик бәхетле кешеләр. Аларның бик кызыклы, бик продуктив программа, форумда да, сменаларда да. Менә әзрәк ару хисе бар иде. Менә шу 6нчы форумга инде җиткәч, 5-6-да. Ә менә хәзер соңгы көнгә килеп җиткәч, тагын кайтасы килми башлады. Әйе, әлбәттә, авыр мизгелләрдә була, ләкин янында гел шундый тугры команда була. Әйдәман булганда инде кулдашың бар янында. Шулай ук синең баш итәкләрең бар. Сәләттә менә шул дуслык атмосферасы, менә безнең беседкада дуслык яныбызда, менә шул дуслык атмосферасы ул гел булышып тора. Синең кайфың күпме генә әзәйсә дә, яныңдагы дусларың алар сразу күтәреп җибәрәләр ул кайфны. Шуңа күрә моның белән проблемалар особо юк. 4 форум буена без шул кадәр балалар белән якынлаштык һәм шушы кадәр аларның көчен үзебезгә алып, гел эшләргә табарына бара идек. Хәзер кемнең көч алырга да белмәспез инде. Сәләттә мин үземне өйдә кебек хис итәм, ләкин менә без шәмчетләрдә утырганда мин кешеләрдән ишеткән идем, алар монда килгәч палаткада яшәүдән ничектер курыктылармы, сискәнделәрме белмим, ләкин миңа ничектер барысы да ошый һәм мин шатлана булдым. Монда атмосфера бөтен әйбер шундый өйдәге кебек инде, гаилә. Беренче тапкыр үземнең сәләт тел сменасына барып кайткач, мин 2 атна тынычлана алмыйча йөрдем. Әйдәманнарның тынычлык балам, хәерле иртә дигән сүзләре җитмәде, шуңа мин сәләт галәмгә бардым һәм хәзер дөресен генә әйткәндә Игә кайтып, нинди хисләр булыр микән миндә, куркам, чөнки бик сагыначакмын һәм бу сагынган хисләрен, сагыну хисләрен кая куермын микән дип уйлыйм. Теге елна килгәч, үземне җырлый белмим дип уйлаган идем, ләкин әйдәманнар миңа ничектер син җырлый беләсең дип, син булдырасың дип миңа көч бирделәр. Әйе, һәм мин ничектер булдыра башладым, үземә ышана башладым һәм минем нәрсәләр килеп чыга башлады. Сәләт ул бердәмлек мөхите, сәләт ул гаилә, һәр кеше өчен, һәр сәлкеш өчен. Менә бер хәзерге вакытта популяр җыр бар, «Я в моменте» дигән инде Җараховның. Нашы моментта булыгыз, мизгелдә булыгыз, шу мизгелне тоеп яшәгез дип әйтер идем сезгә яраткан сәлкешләрем. Сәлкешләр, без сезгә киләчәктә курыкмаска киңәш итәбез. Бер нәрсәдән курыкмагыз, алга барыгыз. Барлык хыялларыгыз чынга ашсын, ләкин алар чынга ашсын өчен аларны максат итеп куярга онытмагыз. Без сезгә гел терәк булырга әзер. Безгә языгыз, шалтыратыгыз, без сезне бик нык яратабыз. Гел булышырга әзер. Бик зур рәхмәт, Галина апа, һәм инде без алга таба барабыз. Дуслар, безнең киләсе рубрика Сәләтле кунак һәм бүген безнең икенче кунагыбыз ул да булса Сәләт клубы президенты, Сәләт Лайф проекты сценаристы һәм аның координаторы Тимерхан абый Шәйхетдинов. Сәләтле кунак рубрикасы. Карыйбыз. Сәлам Тимерхан абый. Сәлам, нишкәләр? Яхшы, ниһаять сине белән дә камера алдына күрешергә насыйп булды. Дөресен әйткәндә, без Тимерхан абый белән тәүлектә 24 сәгать бергә Сәләт Лайф проектында, шуңа күрә аның белән исәнләшү бераз сәер, көнгә 27нче тапкыр. Димәк, Тимерхан абый, сөйләп кит әле безгә. Хәзер башта синең белән президент кебек сөйләшәбез, ярыймы? Һәм президент кебек безгә бераз Сәләт клублары турында сөйләп китмәсен микән? Һәм үзенең эшчәнлеген турында гомумән. Әлбәттә, Сәләт клубы үзе
1995 елда барлыкка килде, сәләттән бер елга соңрак, һәм аның төп максатларының берсе әлбәттә сәләтле балалар һәм талантлы яшьләр өчен уку елы дәвамында төрле менә шундый үсеш мәйданчыкларын булдыру. Шул төрле проектлар аша, фестивальләр, конференциялар, ярышлар һәм инде хәзер вакытта Сәләт клубының эшчәнлегендә 3 төп юнәлеш бар. Ул Дарман интеллектуаль проектлар, Сәләт Вики мәктәбе, Мирах интеллектуаль клубы, безнең фикер, Сәләт Вики мәктәбендә үзем дә анда үз вакытында шул проектның координаторы булдым һәм аның аша инде әлбәттә Сәләт клубы президентлыгына килә алдым. Дәрт юнәлеш ул күбрәк иҗади проектлар һәм инде аңа Сәләт активы мәктәбе дә керә. Монда инде мин күбрәк инде бөтен кичәге сәл кешеләргә бу итәгәгә әйдәманнарга дәшәсем килә. Әгәр дә сез инде беренче курска керәсез һәм Сәләттә нидер үз проектыгызны чынга ашырга телисез, без сезне октябрь аенда Сәләт активы мәктәбендә көтәбез. Һәм инде өченче төп юнәлеш, ул минемчә иң популяр, гадәттә инде Сәләт мөхитендә ул Сәләт клублары, төбәк Сәләт клублары. Хәзер вакытта безнең 20 тирәсе Сәләт клубы эшли Татарстанда, Башкортстанда һәм Самара өлкәсендә. Балалар җәй көне аланнан кайталар һәм әлбәттә аларның Сәләт мөхитендә калырга теләк бар. Шулай итеп алар берләшеп Сәләт клубын булдыралар. Ел дәвамында без алар белән семинарларда, Сәләт аланнарында очрашабыз. Һәм инде минем үз төбешем инде әлбәттә менә бу эшне алып бару, координацияләү һәм инде әлбәттә иң мөһиме башка да инде Сәләт проектларында, мәсәлән, монда Сәләт Лайфта катнашам. Сине белән бергә без шулай ук Россия ОИС проект офисында бергә эшлибез. Менә Тимерхан абый, димәк, безнең җәй һәр заман бик актив уза. Шулай бит, безнең форумнар, 6 смена аланнар, 30-га якын аланнар бар. Менә сентябрь аеннан алып, димәк, җәй җиткәнче Сәләт клублары сәкешләр өчен Сәләт мөхите ясый, шулаймы? Әлбәттә. Әйтик, менә хәзерге вакытта безне берәр нинди мәктәп укытучысы, директоры караган булса, һәм алар да үзләренең мәктәпләрендә Сәләт клубы ачырга тели икән, аларга нәрсә эшләргә кирәк? Монда төбәк Сәләт клубын ачыр өчен иң беренче шарт шул клубны ачырга теләгән кимендә 3 сәлкеш. Сәләт аланда ял иткән 3 сәлкеш, гадәттә алар менә шул теләк, шул мөмкинлек турында беләләр инде. Сәләт аланнары, Сәләт форум аша, безнең социаль челтәрләр аша, һәм инде менә шул берләшеп алар үз мәктәп администрациясенә дәшергә тиешләр. Һәм инде әгәр дә мәктәп администрациясе аларның теләкләрен хупласа, аларга теләктәшлек белдерсә, алар инде безгә рәсми хат җибәрәләр һәм әлбәттә без аларга җаваплы хат итеп, без син белән эшләргә әзер, аларның исемнәрен уйлап табабыз, логолар һәм шундый төрле мәсьәләләрне, һәм инде алар белән инде якын арадагы семинарда инде күрешәбез. Иң мөһим шундый критерий дип әйтик, ул Сәләт клубының семинарларда катнашу, чөнки без ел саен безнең замана үзгәрә һәм инде без дә Сәләт клублары эшчәнлегенә гел менә шул семинарлар аша төрле нидер хәбәрләр җитештерәбез. Син менә президент кебек сөйләшәсең, син курслар уздыңмы берәр нинди? Юк, бу минемчә инде тәҗрибә. Бу бик җитди сораулар булды әле. Әйдә бераз гына синең белән Сәләт Лайф турында сөйләшеп китик. Әлбәттә. Сәләт Лайф турында сөйләшеп китик. Син Сәләт Лайфта нәрсә өчен җаваплы? Икенче ел дәвамында менә мин, син менә бу тактадан укый торган кагаздагы эчтәлекне язам. Дуслар, карагыз, күпме исправление бар менә монда, төзәтүләр күрсәгез, карандаш белән язам. Бер төзәтмә генә анда, син Таһир абый миңа әйтмә, анда бер төзәтмә генә бүген булды. Гадәттә инде әлбәттә без сценарийны, мин үзем сценарийны әзерләп, инде команда белән без башта җыелышып, үзең дә бу процессны бик яхшы беләсең, программаны җыябыз, аннары инде мин шул программаны сценарийга әвелдерәм һәм гомумән шулай ук әлеге безнең студия эшчәнлеген координациялыйм, кунаклар табу буенча, нидер контент мәсьәләләрен чишү буенча, техник мәсьәләләр, административ мәсьәләләр. Шулай итеп, гомумән Сәләт Лайфның тормышы, Сәләт Лайфның шундый прогрессы минем өчен бик мөһим һәм инде Сәләт Лайфның бер өлеше итеп үземне хис итәм. Бик зур рәхмәт. Дөресен генә әйткәндә, шундый очрак бар иде, дуслар. Без бер интер төшерә идек, вестерн жанрында төшерергә булдык. Безгә ат кирәк иде. Һәм Тимерхан абыйга без әйткәк, безгә ат кирәк дип, безне 2 сәгатьтән ат көтә иде инде. Шуңа күрә Тимерхан абый үз вазифаларын бик яхшы үти. Берәр нинди уңайсыз сорау бирәсе киләсен бит президент. Шуңа күрә нәрсә эшлисең президент булуда? Менә биш әйбәт. Бүлмәдә кондиционер. Син Сәләт йортында ансын бик яхшы белән.
әйе шул җәй көне шул бер яхшы уңай якларның берсе инде. Гомумән Сәләт клубы президенты булабыз һәм бер юк башка беренчесе булсын Сәләтнең үзәк командасында эшли алу. Чөнки ул үзе бер шундый шәп мөмкинлек. Чөнки билгеле ки Сәләт хәрәкәте ул тик балалар өчен генә һәм яшьләр өчен генә түгел, ул менә үзендә эшли торган команда өчен үзе бер шундый шәп мөмкинлек, чөнки хәзер вакытта Сәләткә 25 елдан артык һәм монда Сәләттә җыелган барлык тәҗрибә, барлык шундый теге шәхесләр синтезы ул әлбәттә сиңа да бик тәэсир итә һәм минчә менә бу Сәләт командасының үзенчәлекле ягы бер дип сизәм һәм тагын бер нәрсә ягы. Минем бер генә сорау барлыкка килде. Сиңа наушник әйтеп торалармы сүзләрне? Наушниклар юк, колаклар буш. Ярый. Барысы да минем. Димәк, Тимерхан абый, без сиңа бер уен әзерләдек. Мин бу уенны белмим, чөнки мин гадәттә бөтен уеннарны сценарийга язам. Бу юлы мин нәрсәдер дип яздым. Шуңа күрә әйдәгез башлыйбыз. Хәзер экранда барлыкка киләчәк шундый бер сүрәт. Анда язылган әкем мин дип. Ул сүрәт әкрен генә бетә барачак һәм анда бер кеше барлыкка килә. Һәм бу сүрәт әкем мин дигән картинка юкка чыкканчы, син ул кешенең кем булганын әйтергә тиеш. Исемен һәм вазифасын ничек? Алар барысы да президентлар. Яхшы. Димәк, башлыйбыз безнең беренче әкем мин. Әйе, менә ул безнең фотосүрәт. Так, тиз ул биткәнче тиз. Так, бу белмим. Бу Асуапа Гатауллина. Мин аны беләм бүген Асуапа Гатауллина ул президент бит шулай. Әйе, Сәләт клубының 7нче президенты. Әйе, син? Мин 12нче. Вау. Яхшы, димәк, алга таба барабыз, дуслар. Киләсе Әмин кем? Һәм экраннарда кем икән бу? Ну бу безнең кул теге клубын буенча аңладым. Надир абый Курамшин Сәләт клубының 8нче президенты. Вау, дуслар, Тимерхан абый Надир абыйны куллардан аңлый. Бик гаҗәп факт. Димәк, алга таба барабыз, безнең киләсе фотосүрәт. Әйе. Кем икән мин? Так. Бу безнең Татарстан Республикасы беренче президенты, Татарстан Дәүләт Киңәшчесе Митимер Шәймиев. Митимер Шәрипович Шәймиев. Белгердек, бик яхшы. Һәм инде алга таба барабыз. Безнең киләсе фотосүрәт кем икән бу? Татарстан Республикасы. Бу бит Америка Кушма Штатларының беренче президенты Джордж Вашингтон. Шәп. Һәм бу дөрес җавап. Һәм инде алга таба барабыз, тагын бер фотосүрәт бар безнең. Әйе, бу авыр, бик авыр. Яхшы уйла. Бик яхшы уйла. Яхшы уйла, Тимер. Юк, син Сәләт клубының 12нче президенты Тимерхан Шәйхетдинов. Юк, бу бит сыр, президент, сливочный, плавленый Тимерхан абый. Бер сорауга җавап биреп булмады. Ләкин шуңа карамастан бик күңелле уен булды бу. Бик зур рәхмәт. Һәм инде Тимерхан абый берничә сүз бәлки безнең кунакларга, безнең сәркешләргә, катнашучыларга, гомумән Сәләт мөхитендә кайнашкан барлык кешеләргә дә. Турысын әйткәндә, без бүген бер матур видео күрәчәкбез. Сәләт Лайфның программасын язучы буларак әйтәм. Анда да бик яхшы сүзләр булачак. Һәм анда әйтүче кешегә кушылып, шулай итеп безнең әкрен генә Сәләт форумы сменалары кампаниясе ахырына тәмамлана, ахырына якынлаша. Берничә Сәләт аланында калды. Мәсәлән, мин үзем дә бу ел беренче тапкыр Айдаман булып барачакмын Сәләт хәзинә аланына. Шуңа күрә кем тели мине белән һәм барлыгымнан сәл кешеләрне мин чакырам 25 августтан 31 августка кадәр җәйнең соңгы көннәрен хәзинәдә үткәрергә. Сәләттә сез ала торган барлык элемтәләрне, монда танышкан барлык кешеләрне, үзләштерелгән белемнәрне һәм тәҗрибәне аны һичшиксез кадерле итеп саклагыз. Чөнки Сәләт ул бер алан белән һәм бер проект белән генә шикләнми. Ул ел дәвамында эшли торган хәрәкәт, ул даирә, ул мөхит һәм менә бу мөхитнең бер өлеше булырга барыгызга гына телим. Бер ел анда җәй генә түгел, гомер буе. Шуңа күрә Сәләттә булыйк, бергә булыйк.
Бик зур рәхмәт. Димәк, дуслар, безнең белән сәләтле кунак рубрикасында безнең кунагыбыз Сәләт клубы президенты Тимерхан абый Шәйхетдинов иде. Рәхмәт, Таһир. Һәм инде без алга да барабыз, дуслар, безнең тагын берничә комментарий килеп җитте. Безгә шулай ук Гадиб Әлмирдән 3 йолдыз һәм 6 өстәге йөрәк килеп җитте. Шулай ук Сәләт Лайф студиясының барлык операторларына, барлык режиссерларына, барлык администраторларына һәм барлык монтажерларына бик кайнар сәламнар. Без сезне бик яратабыз, дип язган Ришат абый белән Таһир абый. Димәк, алга да барабыз һәм инде дуслар, безнең бу елгы сменалар, форумнар ничек узды дигән сорауга җавап бирәбез һәм бу сорауга җавапны без Тимур абый белән бергә эзлибез. Димәк, Тимур абый, сүзне сезгә бирәм. Миңа бик ошады. Менә хәзер йөрим, карыйм, балалар белән сөйләшәм. Берсе әйтә, мин инде быел 4нче тапкыр Биләр форумына киләм дип әйтә. Кайсысы ошады иң күбе? Берсе әйтә, миңа Болгар туган тел ошады дип. Икенчесе Сәләт Биләр форум, әлбәттә, чөнки анда аланнар килеп, анда булган энергетика ул онытылмаслык. Арт Биләр форумда катнашкан балалар булмады, аларны күрмәдем, ләкин әле дә безгә Инстаграмда язалар, менә Арт Биләр форумыннан булган хисләре белән бүлешәләр. Балалар монда килеп, алар үзләре өчен индер яңа мөмкинлекләр табалар, яңа кешеләр белән очрашалар, остазларны табалар. Һәм ул бит мөмкинлекләр мөхите, Сәләт мөмкинлекләр мөхите дип әйтәбез. Әлегә нәтиҗә ясап булмый, нәтиҗә ясарбыз, Алла бирсә, бөтен балалар өйләренә кайтып, матур гына кайтып җиткәч, шуннан нәтиҗә ясарбыз. Әлегә тагын бер көн бар. Хәзер монда 1000нән артык бала. Шуңа күрә, әлбәттә, бөтен фикерләребез, уйларыбыз менә шул балалар белән бергә, матур гына оештыру комитеты белән бергә, әйдәманнар белән бергә, ахырына җиткереп, матур итеп 6нчы сменаны үткәрергә теләк шул. Бик зур рәхмәт, Тимур абый. Һәм инде дуслар, шуның белән безнең 22нче чыгарылыш, бу сезонның соңгы чыгарылышы ахырына якынлаша һәм без аны гадәттәгечә иҗади бүләк белән тәмамлыйбыз. Һәм бүген бездә кунакта дип әйтсәм дөрес булмас, чөнки ул һәрвакыт безнең белән Сәләт Лайф проектының җитәкчесе, Сәләтнең медиа үзәге җитәкчесе Алмаз абый Самигуллин белән Тимур абый Тарасов. Димәк, сүз сезгә. Өзгәләнә күңел, урын таба алмый ул үзенә. Берни кирәк түгел, зинһар чыда, син түз генә. Дөнья матур, дөнья ул үзгәрә, син карасаң. Югалтма һәм югалма. Күпме кирәк вакыт, ике йөрәкне ничек ялгыйм. Юлларымны яктырт, син адашма, учак ягыйм. Барыйк бергә, бер үк юллардан югалмасаң, мәңге югалмам. Аңлатырга авыр булыр, аңлатырга авыр булыр, ләкин сүзләр артык сыман. Күңлем хисләр белән тулы, минем күңлем хисләр тулы. Югалтма һәм югалма. Югалтма һәм югалма.
Бик зур рәхмәт. Рәхмәт Алмаз абый, рәхмәт Тимур абый. Бик моңлы һәм бераз гына да моңсу булып китте хәзер, дөресен генә әйткәндә. Шуннан да безнең бу сезоныбыз тәмам һәм бу безнең соңгы чыгарылыш. Бик зур рәхмәт безнең барлык тамашачыларга да безне караган өчен. Без буларның барысын да сезнең өчен ясадык. Һәм инде беләсезме, шәхсән үземнән шуны әйтергә телим, мин бу форумнарда беренче урында бик күп яңа дуслар таптым. Алар хәзерге вакытта барысы да камерның теге ягында операторлар, фотографлар, бик күп дуслар таптым, бик күп күңелле мизгелләр һәм аларның иң күңеллеләрнең берсе ул интернет төшергән мизгелләр. Ләкин күргәнегезчә бүген безнең бернинди дә интро булмады. Ләкин бүген безнең соңгы көн, шуңа күрә безнең булачак аутро. Барыгыз белән дә саубулашабыз. Шуның белән Сәләт Лайфның соңгы эфиры тәмам. Киләсе елга күрешербез. Менә дустым, соңгы чыгарылыш та бетте. Шәп сезон булды бу. Ә беләсеңме нәрсә кызык? Син иртәгә бөтен җиргә соңга калачаксың. Чөнки ашыктыручы кеше булмаячак. Сиңа ничектер белмим, әмма миңа бу ел ничектер башка кебек тоелды. Башка? Әйе, башка. Менә беләсеңме, әгәр тигезләмәнең барлык элементлары да үз урыннарында булса, без җавапны табабыз. Мин дә бер җавап таптым. Нинди сорауга? Бәхетле булу өчен нәрсә кирәк? Яраткан кешеләрем белән бергә яраткан эшне эшләргә кирәк. Һәм беләсеңме, мин бу җайда монда бәхетле. Әйе. Сәләтле җай ул һәр вакыт күңелле уза. Сәркешләр, айдаманнар, кичке чаралар, кояш, белем, дуслык, мәхәббәт. Хәзер тиздән инде кайтабыз. Кемдер укырга, кемдер эшләргә, аннары каршы алыгыз. Салкын һава, көз, кыш һәм киләсе җайны көтү. Көтү дигәннән. Тахир, безнең анда инде автобуслар килде. Кайтырга кирәк. Тукта, Ришат, әйдә тагын бераз гына басып торыйк. Тагын бер тапкыр бу җайны баштан алып искә төшерәсе килә.